Әнвәр. Минем исемем Сәйит. Мин Яр Чаллы шәһәре Муланур Вахитов исемендәге 2-нче татар гимназиясендә 2-нче А сыйныфында белем алам. Мин Курайда уйнарга һәм шигырьләр сөйләргә яратам. Әйдә сине дә өйрәтәм. Сәлам дуслар, сезнең белән мин Әнвәр. Һәм бүгенге чыгарылышыбыз башкаларынан аерылып торачак. Чөнки без бүген кунакка бармыйбыз. Сәләтле кунагыбыз бүген безгә үзе килде. Сәйит, рәхим ит. Сәлам, Әнвәр. Сәлам, ничек килеп җиттең? Шәп. Гыйльманов Сәйит, 9 яшь. Яр Чаллы шәһәре Мулланур Вахитов исемендәге 2-нче татар гимназиясенең 2-нче сыйныфын тәмамлады. Сәйит профессиональ йөзү белән шөгыльләнә. Курай түгәрәге һәм театр студиясенә йөри. Урамда дуслары белән футбол уйнарга ярата. Сәйит, син бүген безгә бушкалар белән килбәятсың икән. Курайда уйнарга өйрәтәсеңме? Әйе. Дуслар, таныш булыгыз. Кем сәләтле тапшыруында Яр Чаллы шәһәреннән татар малай бәйгесе җиңүчесе Сәйит Гыйльманов. Сәлам, дуслар. Сәйит, Курай белән танышуың ничек башланды? Ничә яшьтән бирле уйныйсың? Мин Курайда 7 яшьтән бирле уйныйм. Аңлашылды. Ни өчен менә Курайны сайларга булдың? Син башка уен коралларында да уйный белмисеңме? Чөнки Курай ул татар милли уен коралы. Шуңа күрә дә мин аны сайладым. Хәзер мин гитарада уйнарга өйрәнәм. Шәп. Курайда уйнарга өйрәнүдә иң авыры нәрсә икән? Иң авыры бармакларны тиз генә дөрес урынына күчерә белү. Кызык, син бит әле әйткәнемчә, татар малае 2024 елның җиңүчесе дә. Минем визиткам бик кызыклы булды. Мин бит әле театр түгәрәгенә йөрим. Охо. Шуңа күрә дә визитканы да аның белән бәйләдек. Охо. Ничек өлгерәсең соң театр түгәрәгенә дә йөрергә? Нәрсәләр эшлисез анда? Мин театр түгәрәгенә шулай ук 2 ел йөрим. Анда безне Яр Чаллы артистлары Шулпан апа һәм Инҗә апа укыта. Минем яратып катнашкан спектакльләр Мияубикәдә кунакта һәм Тылсымлы чәчәк. Сәйит, син чыннан да сәләтле егет икәнсең. Курайда, гитарада уйнау, театр түгәрәгенә йөрүдән тыш син тагын нәрсәдер белән шөгыльләнәсеңме? Әйе, мин әле шигырьләр сөйләргә яратам. Шәп. Сәйит, шигырьләрне өйрәнгәндә син берәр нинди кагыйдәләр кулланасыңмы? Әйе, шигырьне өйрәнгәндә аның мәгънәсен аңларга кирәк. Һәм шул эчтәлекне тамашачыга аңлатырга кирәк. Аңлашылды, рәхмәт. Бәлки берәр шигырьне безгә дә сөйләп күрсәтерсең? Әйе, бик рәхәтләнеп күрсәтәм. Роберт Миннуллин, энекәш кирәк миңа. Сезгә рәхәт, берегезле, минем хәлдә түгелсез. Беләсезме, миңа өйдә кызык түгел, күңелсез. Елыйсы да килә кайчак. Уйлап ятам да. Юк шул минем абыем да, юк шул минем апам да, сеңелем дә, энем дә. Бергә уйныйсым бик тә килә минем дә. Күршеләр гөр килә. Уйныйлар, шаяралар. Алар күп шул, күмәк шул. Шуңа да шаяналар. Бер иптәш кирәк миңа, энекәш кирәк миңа. Яратыр идем мин аны, хәтта елак булса да. Бакчага да илтер идем, хәтта ерак булса да. Энем белән мин урамга уйнарга чыгар идем. Әгәр мине тыңламаса, ничек тә чыдар идем. Әтиләр бит, ничә кабат, алабыз дип алдыйлар. Бердән бер малайларына бер энекәш алмыйлар. Күңелсез иде миңа. Уенчык, нигә миңа? Бергәләшеп уйнарга бер иптәш кирәк миңа. Берәү генә булса да, елак кына булса да, ямсыз генә булса да, энекәш кирәк миңа.
Әфәрин, Сәйит, бик матур итеп сөйләдең. Киләчәктә кем буласың киләсең синең? Минем музыкант буласым килә. Нинди уен коралында уйнар идең? Минем үземнең рок группасын булдырасым килә. О, уңышлар сиңа.